Йорт диварларында ярык барлыкка келген, ишек алды тиешенчә яңартылмый. Уен мәйданчыгы да тиешле дәрәҗәдә түгел. Түбән-Кама шәһәренең вокзал урамындагы 30-нчы йортта яшәүчеләр шулай дип зарлана. Ни өчен бу йорт игътибар үзәгеннән читтә калган? Проблема белән Түбән-Камадагы коллегаларыбыз да кызыксынды. Өлкәннәр капка төбендә борчыган сораулар турында сөйләшә. Шуларның берсе ремонт мәсьәләсе. 2 ел элек эшчеләр диварның бер ягын җылытканнар. Эш шуның белән төгәлләнә дә. Күрше 32-нче йортның тышы кебек безнең өебез дә матур булсын. Шулай итеп матурлап куегыз. Тышласыннар. Әйе. Көн кадагытагы тагын бер темаларның берсе балалар мәйданчыгы. Дөрес, яңасын урнаштырганнар. Тик ул куркынычсыз түгел дип бирде яшәүчеләр. Юл буйлап койма куюны сорыйлар. Юлга йөгереп чыгалар туп уйнаган җирләреннән. Алар туп артыннан урамга йөгереп чыгалар. Анда машиналар, монда тыз-дабыз машина йөри. Зарлар исемлеген тагын дәвам итәргә була. Тараканнар ишек алдының тиешенчә яктыртылмавы. Идарәче компания хезмәткәрләре хәбәр итүенчә, кайбер сорауларга җавап инде бар. Мисал өчен, балалар мәйданчыгын подрядчылар шушы көннәрдә рәткә китерергә вәгъдә биргәннәр. Тараканнар белән дә мәсьәлә хәл ителмәслек түгел. Бары кешеләргә гариза язарга кирәк. Дөрес, квартир хуҗаларына да өйләрендә тәртип урнаштыру сорала дип өстәделәр. Йортта яшәүчеләрне сөендерми торган җаваплар да бар. Сүз капиталь ремонт турында бара. В 2018 году прошел капитальный ремонт вокзальный 30, где вошло в программу капитального ремонта только утепление торцевых стен. Вокзальный урамындагы 30-нчы йортта яшәүчеләр вәгъдәләрнең үтәләчәгенә өметләнә. Шулай да ремонт мәсьәләсенә кире әйләнеп кайтуларын сорыйлар. Бинаны тулысынча җылытырга кирәк диялар. Диварлар инде ярылган. Әлегә кешеләргә күрше йортка карап сокланасы гына кала.